Аларның инде кичкенә кеше бер генә. Ул да булса Гөлгенә. Үзе бер генә булса да, уенчыклары бик күп аның. Уенчыкларны аңа әтисе дә алып кайта, әнисе дә сатып ала, абыйсы да, апасы да. Нинди генә уенчыклары юк Гөлгенәнең. Бәләкәй сүп машинасы тартып йөрүче маймылы да, кеше шикелле ике аяклап йөри торган, муенына сумка аскан, кежәсе дә, барысы да бар. Тик Гөлгенәгә бергә уйнарга иптәше генә юк. Шуңа әбисе бүген күрше малай ем чакырып кертте. Ул да Гөлгенә кебек бәләкәй, башы өстәлдән шак кына күренеп тора. Алар башта бик әйбәт уйнадылар, ләкин менә бер вакыт күрше малайның бер матур уенчыкка күзе төште. Аны кулына алды. Гөлгенә шунда ук шырылдап кычкырып җибәрде. Минеке, тимә! Кухнядан әбисе килеп керде. Алай ярамый, бергә уйнагыз, син аңа да уенчыкларны бир, диде ул. Гөлгенә теләмичә генә бер кулы чыккан, бер аягы сынган курчакны малайга сузды. Малай алды. Тик кулсыз курчак аны бик тиз туйдырды. Ул икенчесенә үрелде. Гөлгенә яңадан шырылдый башлады. Минеке, тимә, үзем уйныйм. Тагын әбисе килде. Алай ярамый, бергә уйнагыз дидем бит инде. Хай, кимгә шаблай кымсызсың син, диде ул. Көтмәгәндә Гөлгенә уенчыкларын җыйды да кочаклап күтәрә башлады. Әйдә, теге бүлмәгә чыгып уйныйбыз. Бәләкәй күрше малай әйбәт малай икән. Ул Гөлгенәгә булышым диеп берничә уенчыкны ала башлады. Әйдә, мин буларны алып барам. Гөлгенәнең чырае сытылды, күзләре акайды. Минеке, тимә, үзем күтәрәм. Ул бөтен уенчыкларын да үзе күтәреп китмәкче булды. Күрше малае бәйләнеп тормады. Гөлгенә азапланды да азапланды. Уенчыклар да аның ямсыз кылынышына риза түгелләр иде ахыры. Кыз аларның берсен алса, икенчесе идәнгә төшеп китә. Малайга хәзер кызык кына. Ул елмаеп көлеп тора. Икенче бүлмәнең ишеге төбенә җиткәндә генә нәрсәнеңдер шелтер итеп киткәне ишетелде. Гөлгенә әнисе бүләк иткән алтын тоткалы бәләкәй чәйнеген төшереп җибәргән икән. Ул бик каты, бик ямсыз итеп елап җибәрде. Кабат әбисе килде. Хай, харап иткәнсең ич! Кемгә генә ашагансың бу тикле? Үзең генә уйнагач, үзең генә күтәргәч, шулай була шул ул. Кискенлеге, өр яңадан дигән, искелеге белән танышма. Мин бу чорга ялгыш килеп чыктым. Киләчәккә үтеп барышлый. Күпме йөртеп, яңа көн каршында элмәкләнеп калгач юлларым. Мондагы бар кичерешем минем баш авырту булды. Ни бары? Зурмыни соң дәгъвам. Күнәр идем. Янар таудай дәррәү уянып, жанга ташкан кайнар хисләремә ихтыяҗы булса дөньяның. Әмма җирне җырга күмгән чакта чырайыма көннәр канырды. Әрнү тулы мәхәббәтем итеп, бар галәмгә нәләт яудырдым, нәләт! Нәләт! Табут сыман кысып куйды дөнья. Асты-өсте көчкә үзләштем. Баш очында зыр әйләнде идән. Һәм түшәмгә тамды күз яшем. Тиле хисләр авызлыгын җуеп, мин генәме шулай җилкенгән? Ил күзендә җылы сүнгән чакта, салкын җырлар тансык илкенгә. Тиле хисләр авызлыгын җуйса, көтмәгәндә туфан кубарыр. Мондагы бар яшәешем минем баш авырту булды, ни бары. Шул сырхаудан мәңгелеккә арынып,
жеңіл атлап кеткен бір күнні тұл қатынға ұқшап қалыр дүния. Бушап қалыр, табут шекелі, міңәр жүрек қорылып қояр, әлі аңлап, әлі аңышмай. Мен бұ шырға ялғыш келіп шықтым. Келешекке өтіп баршылай. Коридордан өтіп барғанда, құлағыма ниндейдір назлы тауыш ишетілген төсле булды. Шу, нәрсә бу? Қайдан ағыла ул? Жиде күк қатыннанмы? Башқа өлшемдәге дөньяданмы? Жаным барлыгы белән әлеге тавышны эзләргә, аны табарга тырыша. Гүя ул сискәнеп, айнып китте диярсең. Ишек ябык. Иштә кемдер пианино уйный. Күңелгә рәхәт, ярсыган дөнья бетарафлыгы белән тартышып туйган йөрәгем биразга туктап тын калды. Бүтән тәнем буйлап рәхәтлек, бетмәс төкәнмәс ләззәт хисе агыла. Түзмәдем. Ишекне ачып, түргә уздым. Бүлмәнең бер пишмагында торган пианино артында кемдер утыра. Киеме аппак, хәтта күзләрне чагылдыра. Аның нечкә бармаклары клавишлар өстендә җәйгерәшә кебек тирбәлеп кенә торалар. Әйтерсең лә ул аларга басмый. Кагылып, сыйпап кына уза. Гүя клавишлар уйнаучының җан җылысын, ихлас мәхәббәтен тоеп, үзләре бер туктаусыз биешәләр. Гүя алар аның сихренә бирелеп мөкиббән киткәннәр дә рәхәтлек диңгезендә эреп, йокылу яулы халәттә тора бирәләр. Ул мине күрмәде. Ул башы аягы белән җыр дарьясына чумган. Аңа башка бер ни дә кирәкми. Явызлыктан каткан дөньяда, шау-шулы тормышта, ялганга манчылган яшәештә. Һәммәсе дә ят аңа. Аның күңеле моң арасында яши. Кечкенә бер кышчык булып, ике дөнья арасында талпына. Хыял һәм шын барлык ортасында. Бик биектә моңсу каңгылдашып, җылы якка оча аккышлар. Күл тирәли, кабат әйләнеп бер, калдыралар, каурый сагышлар. Казлар елда бу юлларны үтә, хәтерләтеп кайтмас еллар агышын. Онытмады Болгар тирән күле, Булат Мәргән кызы Рабиганың ащы язмышын. Урман, кырлар, күл буйларын ураган ул, дус кызлары белән көн сайын. Туган ягын яратуын, мәрхәмәтен күреп, сыкланганнар төз наратлар, зифа ак кайын. Җылы җилләр исә, кышлар сагынып кайта, җир яшәрә, ямьле яклар, менә ул кайда. Зур карваннар килә, гөрли ага базар. Ислам динен кабул итә Болгар шул майда. Кунаклар күп килә бу бәйрәмгә. Хөрмәт белән һәрберсен кабул итәргә. Алмыш ханның әмрен бар да мулдан булсын. Вәгъдә иман мәргәннәргә кала бары тугры үтәргә. Әбит Булат аучы газиз баласына антлар иткән. Сунарлыкка инде йөрмәскә, күл буйларын борчып, кышлар атып, рәнҗеш алып, гынахына бүтән кермәскә. Төшләренә кызның бик еш аккыш керә. Бәккәләрен кышкан канатлары яклый, юата. Аучыга әйт, әгәр җаным кыса, ятимнәрем рәнҗеп, иң кадерле яткәрен ул, кызын югалта. Сабый вакытын сагынмакта һәр шагыйрьдә.
Ашы тәмле хыялдыр бу һәр шагыйрьгә. Бәйрәм җитсә, минем дә исемә төшә. Уйнамакчы булам Сыбьян берлән бергә. Төшә искә гәрәфә кич яткан чагым. Уйлап, кайчан таң дип булатмаган таңым, тәти читек, тәти күлмәк ыштаннарны баш астыма иеп куеп яткан чагым. Таң алдыннан яңлыш йоклап киткән чагым, төшемдә дә нурлы бәйрәм көткән чагым. Әнкәемнең тавышлары колагымда. Гает җитте, тор аппагым, тор аппагым. Таң аткач тин урам буе чапкан чагым, мәхсүмәнә ләззәт, хозур тапкан чагым. Корбан ите, төрле тәмле аш өстенә, гает укып келә-келә кайткан чагым. Уйласаң ул якты көнне, килә күз яшь. Хозурласын инсан өчен бу хәл, бу яшь. Бәйрәм көнне күктән җиргә нурлар ага. Әйтерсең лә чыккан бу көн ике кояш. Тәңре, шигырчы яшемне синнән сорыйм, теләгемне синнән сормый кемнән сорыйм. Бәйрәм көнне генә сабый булып калыйм, рәхәтләнеп, сикереп, көлеп, уйнап йөрим. Әнкәсен бик теләсә дә сайлап ала алмый кеше. Әнкәйләрне Ходай бирә, ул фәкать Ходай эше. Әнкәй ул шият була алмый, газиз генә булала. Безнең өчен ул илаһи, безнең өчен ул Алла. Әнкәй ул гади була алмый, гүзәл генә булала. Әнкәйңә мәхәббәтле, мәрхәмәтле бул бала. Әнкәй күңеле һай сизгер, барсын да белә бит ул. Әнкәйне сайлап алмыйлар, бердән бер генә бит ул.